За нарушение правил дорожного движения совершил ДТП пьяный. Юл хәрәкәтенең иң актив катнашучылары әле кичә генә машина йөртү таныклыгы алган яшьләр өчен экскурсия бара. Зе политехник колледж студентларын юл хәрәкәтеннән соң махсус стоянкага урнаштырылган автомобильләр белән белгеч таныштыра. Ел саен ноябрь аеның 3нче якшәмбесе юл хәрәкәте корбаннарын искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Экскурсия бирә яшьләргә. Карап, күрәләр, нинди хәлгә килә машиналар. Ничек ябыла? Урок аларга инде. Стоянкага авариядан соң китерелгән машина һәм мотоцикллардан башлап исерек хәлдә идарә иткән, юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бозган машина йөртүчеләрнең техникалары да бар. Яшь егетләр дә әлеге экскурсияның алар өчен нәтиҗәле булуын яшерми. Минем машина йөрү стажы 1 ел. Юлда йөрү инде кагыйдәләрен нитәм. Һәм бу экскурсия мине уйланырга мәҗбүр итте инде. Агымдагы елда Зе юлларында зыян күрүчеләр белән 28 юл транспорт һәлакәте булган. Шуның 4-сендә кеше гомере өзелеп, 32 кеше яраланган. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.